Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, балалар. Без бүген Советлар Союзы герое, татар патриот шагыйре Муса Җәлилнең туган көненә багышланган Җәлил укулары дип исемләнгән бәйрәм чарасына җыелдык. Добрый день, уважаемые гости, ребята! Сегодня мы собрались на праздничное мероприятие под названием «Джалиловские чтения», посвященное дню рождения татарского поэта-патриота, героя Советского Союза Мусы Җәлилов. Ә хәзер без Муса Җәлилнең тормыш юлы һәм иҗаты белән якыннан танышып алабыз. Безнең яшь алып баручыларыбыз Бәдретдинов Салават һәм Шарафиева Зәмирә. А сейчас мы немного поближе познакомимся и вспомним годы жизни и творчества Мусы Җәлилова. Наши юные ведущие Бәдретдинов Салават и Шарафиева Зәмирә. Татар халкының бөек улы, герой шагыйрь Муса Җәлилов, Муса Мостафа улы Җәлилов. 1906 елның 15 февралендә элекке Оренбург губерниясе Мостафа авылында крестьян гаиләсендә 6 бала булып дөньяга килә. Кечкенә Җәлил әбисенең хикәяләрен, әнисенең моңлы җырларын тыңларга яраткан. Әле мәктәпкә йөрмәсә дә, үзе дә бик оста хикәяләр сөйләүче булган ул. Фотода Мусаның әтисе, әнисе һәм сеңлесе. Муса Җәлил родился 15 февраля 1906 года, шестым ребенком семьи крестьянина в деревне Мустафа, бывшей Японской губернии. Җәлил любил слушать сказки, которые перед сном читала бабушка. Ему нравились мелодичные песни мамы. Он еще не ходил в школу, но уже прослыл среди своих сверстников прекрасным рассказчиком. На фото папа, мама и сестра Мусы. Муса 6 яшенә авыл мәктәбенә укырга керә. Гаилә шәһәргә күчкәч, укуын Хусәйния мәдрәсәсендә дәвам иттерә. Мәдрәсә елларында матур әдәбият әсәрләрен яратып укый һәм үзе дә шигырьләр язып, аларны мәдрәсәдәге күлъязма журналга урнаштыра бара. Революциядән соң мәдрәсә Татар халык мәгариф институты итеп үзгәртелә. Муса в 6 лет поступает в деревенскую школу. А когда их семья переезжает в город, он продолжает учебу в медресе. Там же увлекается художественной литературой и сам начинает писать и публиковать свои первые стихи. После революции религиозное учебное заведение было реформировано и стало Татарским институтом народного образования. Егерме бер яшендә Муса Җәлил Мәскәү дәүләт университетының әдәби бүлегендә укый башлый. Шигырьләре өчен аннан да хөрмәт итәләр. Ул аларны татар телендә укый. В 21 год Муса Җәлил становится студентом Московского государственного университета. Он учится на литературном отделении. Его там очень уважали за его замечательные стихи, которые Муса декламировал на татарском языке. Югары уку йортын тәмамлаганнан соң, Җәлил Мәскәү газета һәм журналларында эшли. 1935 елда аны Казанга эшкә чакыралар. Яңа гына ачылган опера театрының әдәби бүлеген җитәкли башлый. Танылган шагыйрь, якташлар һәм хезмәттәшләре арасында зур хөрмәткә ия. Аны шәһәр советы депутаты Татарияның язучылар берлеге рәисе итеп сайлыйлар. Муса бик иртә шигырьләр яза башлый. 1941 елга кадәр шагыйрьнең 10 җыентыгы дөнья күрде. После окончания вуза Җәлил работает в столичных татарских газетах и журналах. В 1935 году его позвали работать в Казань, где только что открылся оперный театр. Поэту предложили возглавить литературный отдел театра. Знаменитый поэт пользуется большим уважением у земляков и коллег. Его избирают депутатом городского совета, председателем Союза писателей Татарии. Муса очень рано начинает писать стихи. До 1941 года у поэта вышло 10 сборников стихов. Бөек Ватан сугышы башлаганда Муса Җәлилнең роль була. Ләкин ул аннан баш тарта һәм сугышка китә. Фронтта ул хәрби хәбәрче була, ә 1942 елда әсирлеккә эләгә. Лагерьда, Польшада, ул славян булмаган милләтләрнең иң белемле вәкилләренең җыелган Идел-Урал регионына керә. Фашистларның максаты
диалогия таратучыларны тәрбияләү иде. Җәлил бу оешмага яшерен эшчәнлек өчен керә. Ләкин араларында провокатор була. Һәм ул аларны фашистларга сата. Җәлилне һәм аның кырышташлары 1944 елның 25 августында үтерәләр. Когда началась Великая Отечественная война, у Мусы Джалиля была бронь, от которой он отказался на второй день войны. На фронте он был военным корреспондентом, а в 1942 году попал в плен. В лагере, город Рада, Польша, он вступил в легион Идель-Урал, собранный из самых образованных представителей неславянской национальности. У фашистов была цель – воспитать распространителей своей идеологии. Джалиль вступил в эту организацию для подпольной деятельности. Вместе с единомышленниками он готовил восстание заключенных. Однако в их ряды попал провокатор, который сдал их. Джалиля и его соратников казнили 25 августа 1944 года. Сугыштан соңгы беренче елларда шагыйрьнең хатыны Әминәгә һәм кызы Чулпанга бик авыр булды. Муса Җәлилне ватанына хыянәт итүдә гаепләделәр. Шагыйрь Константин Симоновка татар телендә язылган шигырьләр дәфтәре кулына килеп эләгә. Алар нәкъ Муса Җәлилнең тоткынлыкта Моаби төрмәсендә язылган шигырьләре була. Татар шагыйрьнең 100дән артык шигыре 2 кечкенә дәфтәргә сыйган. Муса бу язманы үзенең дустына Андрей Тимерманска тапшыра, ул шедеврны саклап кала ала. Шулай итеп, Моабит дәфтәрләре Муса Җәлилнең туган ягына кайталар һәм шагыйрьнең каһарман булганын исбатлыйлар. Первые послевоенные годы стали черной страницей для супруги поэта Амины и дочери Чулпан. Мусу объявили предателем, обвинили в измене родине. Поэту Константину Симонову в руки попала тетрадь, написанная на татарском языке. Именно он перевел стихи, автором которых был Муса Җәлил. Более сотни стихотворений татарского поэта оказались втиснуты в 2 небольших блокнота. Их размеры с ладонь были необходимы для укрывания от ищеек. Они получили общее название от места содержания Җәлиля – Моабитская тетрадь. Предчувствуя близость последнего часа, Муса передал рукопись своему сокамернику. Бельгиец Андрей Тимерманс сумел сохранить шедевр. Стихи попали на родину и стали свидетельством героизма поэта в фашистских лагерях. Муса Җәлил 1956 елда Советлар Союзы герое исемен лаек була, а 1957 елда аны Моаби дәфтәре җыентыгы өчен Ленин премиясе белән бүләклиләр. Муса Җәлил посмертно в 1956 году был достоин звания Герой Советского Союза через 12 лет после казни. А в 1957 году его наградили Ленинской премией за сборник «Моабитская тетрадь». Бүгенге көндә шагыйрьнең исеме Татарстанда гына түгел, бөтен Россиядә һәм хәтта дөньяда да билгеле. Урамнар аның исеме белән атала. Татарстанда поселок Җәлил исемен алды. Казандагы Татар Академия дәүләт опера һәм балет театры шулай ук Муса Җәлил хөрмәтенә аталган. Сегодня имя поэта известно не только в Татарстане, но и по всей России и даже в мире. В Татарстане поселок получил гордое имя Җәлил. Его именем называют улицы. Татарский академический государственный театр оперы и балета в Казани также назван в честь Мусы Җәлиля. Моабит дәфтәрләре хәзер Татарстан Республикасы Милли музее фондында саклана. Елга бер тапкыр 15 февралендә шагыйрьнең туган көнендә күргәзмәгә куела. В фондах Национального музея Республики Татарстан в городе Казань. И раз в год, 15 февраля, в день рождения поэта, выставляется на показ. Казанда Муса Җәлилнең музей фатиры бар. Экспозициядә уникаль экспонатлар, шагыйрьнең шәхси әйберләре, өстәл, мандолина, шәхси китапханә, беренче бюст, кашне, фотоальбом һәм башка әйберләр бар. В Казани можно посетить музей-квартиру Мусы Җәлиля. По воспоминаниям супруги Амины Залиловой и современников поэта, в комнатах воссоздана мемориальная обстановка.
В экспозиции представлены уникальные экспонаты, личные вещи поэта. Это письменный стол, мандолина, личная библиотека, первый прижизненный бюст, кашне, фотоальбом и другие вещи. Қазіргі вақытта Мәскәүдә Муса Жәлилнең кызы Чулпан Мусеевна, анага Татьяна Малышева һәм ике оныкчыгы Михаил һәм Лиза яшиләр. Чулпан Мусеевна һәм Татьяна Малышева Казанга яшь киләләр. Алар бөтен Россия буенча Муса Жәлил истәлегенә фестивальләр үткәрәләр. Шулай ук ел сайын үткәрелә торган Жәлил укулары, халыкара әдәби конкурсның гала-концертында катнашалар. Сейчас в Москве продолжает жить и работать семья Мусы и Амины Джалиловых. Это дочь Чулпан Мусеевна, внучка Татьяна Малышева и двое правнуков Михаил и Лиза. Чулпан Мусеевна и Татьяна Малышева часто приезжают в Казань. Они по всей России проводят фестивали в память о Мусе Джалиле, а также принимают участие в гала-концерте победителей ежегодного международного литературного конкурса чтецов «Джалиловские чтения».